Әссәламегаләйкүм, хөрмәтле Казан утлары журналын укучылар, аның социаль челтәрләрендә безне актив карап, күзәтеп баручылар. Э, бүген без туры эфирларыбызның чираттагысын башлап җибәрәбез һәм без кунакта бүген Ркаил Зәйдуллада, Язучылар берлегендә. Ркаил абый безнең э, Казан утлары журналының даими авторы, аның яңа гына Беренче санда Рабагыйлары басылып чыкты. Исәнмесез, Ркаил абый. Вә галәйкүм әссәлам. Э, без бүген үзебезне кызыксындырган, укучыларыбызны кызыксындырган төрле сорауларны барлап килдек. Һәм сүзне шул рабагыйлар дип әйткәч, рабагыйлардан башлап китик әле. Бу жанрга сез кайчан, ничек Син ничек мөрәҗәгать итә башладың? Рубабый жанры инде безнең татар әдәбияты өчен ят төр түгел. Аңа безнең борынгы шагыйрьләребез дә мөрәҗәгать иткән. Аннан соң инде менә бу алтын чорда, 20 гасыр башында да э, бу шәрык э, поэзиясе өчен ул э, бик Гадәти, күнегелгән жанр, бөтен бөек язучыларны, бөек шагыйрьләрне искә алсак та, шул Гомәр Хәйям күз алдына килә бит инде Рабагый дигәч, Хафиз, Рудаки, боларның барысы да Рабагый язган. Рабагый инде ул гарәп теленнән дүрт санын аңлата, дүрт юллык. Менә элек Дүртенче балага кыз булса, Рабига дип исем кушканнар шул тамырдан. Шуңа күрә аның үзенең, әлбәттә, формасы бар, рифмаларын аралаш рифма дигән юлларына өч А, А, А һәм бер үзгә А, А, Б, А. Һәм, әлбәттә, эчке рифмалар булса, ул тагын да тагын да гүзәлләндереп җибәрә инде. Мине Рубагыйны, әлбәттә, фикер дә булырга тиеш. Ике, ике юлда син гади генә фикер әйтергә һәм өченче юлда инде парадоксаль рәвештә борып куярга тиешсең. Бу бит инде менә без шәрык әдәбиятыннан дибез. Ул беренче чиратта бездә тәрҗемә формасында килеп кергәндер инде баштан. Шул Гомәр Хәйямнарны, башкаларны тәрҗемә итүчеләр булгандыр. Ә менә бу конкрет Рабагыйның үзебез яза башлаганчы бу кайчан Юк, төрки телдә, мәсәлән, Харәзмидә бар ул Гомәр Хәйямны тәрҗемә итү белән шөгыльләнмәгән, үзе үзе язган. Ләкин ул шәрыктән кергәне күренеп тора бит инде, жанрның, шигырь төренең исеменнән үк Рабагый, әйе, дүрт дүрт юллык. Хәзерге заманда да менә без бит инде совет вакытында бигрәк тә күбрәк көнбатыш әдәбиятының тәэсирендә яшәдек. Әлбәттә, ул сыйнфый көрәш ниләренә буйсынырга тиеш иде, шигарьләренә. Ләкин ләкин шәрык тәэсире менә шушы Тукайлар аша, Дәрдмәндләр аша, Гафурилар һәм башка ул вакыт чорда яшәгән бүтән безнең олы шагыйрьләребез аша ул барыбер үзенең көчен сиздереп торды татар поэзиясенә. Ләкин менә заманалар үзгәреп киткәч, үзгәртеп кору чорлары дибез бит инде, гомумән, Көнбатыш поэзиясенә мөкиббән Рәдиф Гаташ, Гатауллин вакыты, Гаташ булып Ул мөгаен беренче булгандыр инде бездә язучы. Теге мин тәгаен генә әйтә алмыйм, мин аны махсус өйрәнмәдем, әдәбият белгече түгел. Әдәбият белгече мин, ләкин бу мәсьәләдә махсус өйрәнмәдем. Шул ук гомумән аларның күбесе барысы да дип әйтергә була, Равил Фәйзуллиннан калалар бәлки. Традицион шигырьгә кайтып төште. Равил Фәйзуллинның аның иҗаты бик киң кырлы бит инде, анда ул үзе дә яза, сентенцияләр, нәрсәләр һәм башка шигырьдә без теге хәтта бик фикерләр хәтта юл аралары язып сөйләшә ул. Әй, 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 фикер генә дә фикерне генә дә язып куярга мөмкин. Шуңа күрә менә шушы гаташлар, нюанслар. Гаташ инде әлбәттә теге ни, нәрсә дип әйтим мин аны, юлбашчы дисәң дә була. Аннан соң инде Аңа тагын бүтән шагыйрьләр дә кушылды. Мәсәлән, бик безнең шагыйрь Гарифҗан Мөхәммәтшин, мәсәлән, Актаныштан анда Фәнәвис Дәүләтбаев. Алар асылда күп түгел инде. Менә шулар. Мөхәммәд Мирза да яза, аннан соң. Ә без Рабагыйларның русча тәрҗемәсен чыгардык. Күрсәтим әле. Тагын әле Дамир Гарифуллин, дөресен генә әйткәндә. Дамир Гарифуллин менә русча да безнең татар Рабагыйның хәзерге заман татар Рабагыйын күрсәтәсе килеп менә Когда в тиши возьму калям дигән китап, Рубагыйлар, бу юка гына кесә китап инде, монда менә Дамир Гарифуллин, Рәдиф Гаташ, Фәнәвис Дәүләтбаев, мин фәкыйрегез, Туфан Миңнуллин, ә Туфан Миңнуллин, әйе. Кызык Рубагыйлар язучы, мөгаен шул Туфан абый булгандыр инде. Юмор белән, әйе, ул шәрык Менә бу Гомәр Хәйямнар юлы да түгел дисең әйткәндә, ул бөтенләй бүтән юл. Теге хәзерге шулкадәр заманлаштырган ул аны. Һәм юмор да бар, төрттермә сүзләр дә бар. Һәм иң мөһиме үзе бар шушы Рабагыйлар. Гарифҗан Мөхәммәтшин да, аны Рауза Хуҗәхмәтова дигән безнең шагыйрә, язучы ханым тәрҗемә итте урыс теленә һәм үзенең дә рабагыйларын керткән ул монда. Алар инде ул бүтән менә бу Шәрык Үзбәкстандыр, Казахстандыр матбугатында да чыгара ниләре, шигырьләре, ул конкурсларда да җиңә шунда. Менә бу рус укучысы өчен һәм рус телле укучы өчен, безнең бит әле татарлар арасында да үз телен белмәүчеләр бар, кызганычка күрә. Алар да күрсен дип, без инде менә шушы мине юка булса да җыентыкны нәшер иттек. Язучы нәшриятында дип өстәп куярга кирәк. Син үзең бер генә ел түгел, инде хәзер шактый безнең журналда гына да бер 3-4 чыкты бугай Рабагыйлар белән. 3 тапкыр чыкты. 3 тапкыр чыкты, әйме. Менә инде бер китаплык та җыелгандыр. Үзең язучы нәшриятында бастырырга исәплисеңме яки Татарстан китап нәшриятындамы? Киләчәктә күрәчәкбезме? Киләчәктә әле Яки әле син гел язып, әйе, әйе, әйе. Өстәп, әйе, мин ул кадәр күбәйтергәме? Китап чыгаруга ул кадәр теге ни бик алай исем китми. Мин мөмкинлек булса да сирәгрәк чыгарырга тырышам. Шуңа күрә китап ул теге тансык булырга тиеш. Әлегә алайса киштәдә иелеп ятырга тиеш түгел. Язу һәм җыю процессында һаман китаплык җыелсын, җыелсын. Ну, менә миңа ниләр үзбәкләр Тәкъдим иттеләр, әйдә без ни, синең ромагыларны татар телендә, үзбәк телендә, урыс телендә чыгарыйк дип. Әле алар менә шулай үзбәк телендә чыгарып, журналларда нәшер итеп киләләр. Шулай ук анда минем дуслар, менә Шәрык йолдызы, Звезда Востока дигән журналның баш редакторы Сираҗетдин Рауф. Ул шөгыльләнә инде. Киләчәктә бәлки анда да, анда беренче булып дөнья күрер, кем белә. Менә әкрен генә без шул тәрҗемә дигән сүзгә килеп җиттек. Без Язучылар берлеге бит соңгы елларда бик актив тәрҗемә бүлеге дә булдырды. Үзенең тәрҗемә эше белән актив шөгыльләнә. Бераз менә шул эшләнгән эшчәнлекләр турында да әзрәк сөйләп кит әле. Менә алдагы көннәрдә нәрсәләр планлаштырыла менә шул тәрҗемәләр мәсьәләсендә, нинди китаплар тагын Язучылар берлегендә көтелә, басылып чыгачак? Язучылар берлегендә генә түгел, без бит инде үзебез башка менә халыклар теленнән күбрәк, әлбәттә, приоритет, өстенлекне без төрки халыклар әдәбиятына бирәбез. Ләкин алай гына да түгел. Мәсәлән, чечен, хәзерге заман чечен поэзиясе антологиясен нәшер иттек без, татар теленә тәрҗемә иттек. Хәзер анда менә инде ул басмаханәгә чыгып киткән дип менә миңа Чечен Чечня язучылар берлеге рәисе Аламахат Илсуев шылтыратты, фотоларны алмаштырырга дип авторларның. Хәзерге заман татар хикәясе чечен телендә дөнья күрәчәк. Анда анда без бернинди теге финанс безнең финанс чыгымнары кирәкми. Һәм шулай ук. Поэзиядә дә булачакмы ул киләчәктә ул чеченнар белән? Чеченнәрнең шигъриятен без Юк, без эшләдек, алар безнекен, андый ни юкмы әлегә? Бездә тагын бер проект бар, чит шигырьләрне тәрҗемә итү. Шигырь мәсьәләсе катлаулырак, чөнки шигырьне тәрҗемә итү бик кыен. Аннан соң кайбер шигырьләрнең теге чит телгә тәрҗемә иткәч, ниләре, бедрәләре коелып кала да, бер коры бер ни генә кала теге. Скелеты дип әйтик. Шуңа күрә аны тәрҗемә итү мәсьәләсе бик шәп тәрҗемәче кирәк, автор белән тиң булырлык. Берсе, икенчесе ниндидер бер рухташлык. Нәширләр, нәширләр бик атлыгып тормый дисең әйткәндә шигырь китабы чыгарга. Менә мин аралаштым бит инде читтә, чит әдәбият вәкилләре белән. Ләкин менә бер ни бар, чөнки кунак ашы кара каршы дигән сүз әдәбиятта да ул актуаль. Без чыгардык һинд шагыйрьләренең җыентыгын. Анда, хәтеремә ялгышмаса, бишме хәзерге заман һинд шагыйренең шигырьләре керде. Хәзер менә алар белән эш бара. Без әйттек инде, но без сезне чыгардык, ә без җавап ни күрмибез. Тик үзләре мен белмәсәк, үзенә әйтергә дә туры килә үзләренә. Алар әйтә, әйдәгез, әйдә, ни, сайлыйк. Без менә русча антология әзерлибез. Без бит әле Ә менә ул хинтлар дигәннән, алар нинди телдән тәрҗемә итәчәк соң? Алар татар теленнән эшли алмыйлар. Сүзгә сүз русча тәрҗемә кирәк. Русчадан эшләячәк. Без бит инде менә 1000 еллык әдәбият менә шу 1000 ел ярым да кереп китә монда чор. Татар шигърияте антологиясен хәзер нәшер итә башладык. Ул шулай ук язучы нәшриятында беренче томы чыкты. Менә шу. Бу татар оригинал татар телендә инде өч том булачак. Нинди калын китап? Өч том булачак. Һәм дүртенче томы сайланма, бик нык сайланганнан соң инде урыс телендә. Дүртенче томы тәрҗемә. Менә анда элекке тәрҗемәләр дә бар, әлбәттә. Теге Семен Рыбкин, Луи Маран кебек тәрҗемәчеләр. Ләкин хәзерге тәрҗемәчеләрнең менә яңа заман шагыйрьләренең хәзерге тәрҗемәләр, тәрҗемәчеләр аудара. Шул ук Алия Кәримова, Галин Булатова, Наил Ишмөхәммәтов һәм башкалар. Менә нини башка телгә аерым шагыйрьләрне тәрҗемә иткән итсәк, бәлки яны без шулай эшләрбез, антология түгел, аерым шагыйрьләр. Мәсәлән, синең Фәнил Гыйләҗев һинди телендә җыентыгын чыгар. Ул менә хәзерге заман тәрҗемәчесе хәзерге заман тәрҗемәчесенең ни була инде? Хезмәте. Аны инде алар үзләре һинди теленә тәрҗемә итәләр. Кызганыч, татар теленнән турыдан-туры һинди теленә тәрҗемәче. Һинди теленә дә, чечен теленә дә юк. Хәтта без кызганыч күрә, менә элек бит инде төрки халыкларның әдәбияты бернинди тәрҗемәчесез укылган. Ул мәдрәсәдә. Дөресен әйткәндә, бу чечен дигәннән, чеченнарның үзләре дә әле чечен телендә язалар микән дигән шигем бар. Алар күбрәк рус теленә мөрәҗәгать итәләр шикелле. Әйе, аларның ике билингваль шагыйрьләр дә бар, шагыйрьләрне әйтәм инде. Мәсәлән, Шәриф Цуруев ул рус телендә яза, татар, ай, чечен телендә дә яза. Рус телендә генә язучылар да бар. Бары чечен шагыйре санала. Чечен шагыйре, ул анда чечен ни, менә берсенеке, хәзер исемен хәтерләмим, Шәех Мансур турында поэма язган рус телендә. Ул, алар чечен тематикасына язалар барысы да. Рус телендә язамы ул, башка телдәме? Бу инде беләсеңме, бу мәктәпнең шулай ук чечен мәктәбенең мәгариф системасының бик үк камил булмавыннан килә. Бу акрын-акрын киләчәктә бездә дә шундый куркыныч янамас микән теге? Рус телендә генә язып, татар шагыйре булып йөрүчеләр. Куркыныч янмыймы, янамы дип алай төгәл әйтергә әйтмим һәм әйтергә теләмим дә. Безнең рус телендә яза торган татар чыгышлы язучылар болай да күп. Һәм Ләкин без аларны рус телле язучылар буларак кабул итәбез бит инде. Барыбер теге татар язучысы. Алар үзләре менә термин белән төрле сәбәпләр аркасында, мәсәлән, Илдар Әбүзәровны алыйк. Ул Нижгарда, Нижний Новгородта туып үскән. Аның татарча әдәби телне татар әдәби телне яхшылап камил рәвештә өйрәнергә мөмкинлеге булмаган. Аның бит инде гаебе дә юк бер уйлаганда бу турыда. Менә ул язды хәзер татар халкы турында, гомумән безнең менталитет, тематика, ул Казанда да яшәп китә бит инде ара-тирә. Хуш дигән роман. Ә без аны, Алла бирсә, татар теленә тәрҗемә итәргә җыенабыз. Үз ана теленә кайтарабыз. Кайтарабыз. Әгәр дә вакытың булса, мөмкинлекләрең булса, хәлеңнән килә дип уйласаң, мин сиңа бирәм тәрҗемә итәргә. Мин күбрәк шигърият тәрҗемә итәргә яратам. Ну, менә Алинә бар, ул проза да яза. Ләкин бүлеп Юк, романны бүлеп бүлергә ул төрле стильдә буларга булачак, әгәр төрле кеше тәрҗемә итсә. Аннан соң нәрсә турында? Ә, тәрҗемәләр мәсьәләсендә. Бу безнең эшләр шулкадәр күп, аның турында бик озаклап сөйләргә була, ләкин кыскача гына әйтеп үтәсем килә, чөнки ул минем горурлык. Менә тагын безнең үзбәкләр белән күпмедер совет вакытында ниләр булган Үзбәкстан белән, үзбәк әдәбияты вәкилләре белән. Күпмедер элемтәләр булган. Анда менә Лерон Хамидуллинның мәкаләләрен укысаң, аңа төшенәсең. Ләкин шулай ук бик тыгыз булган. Әлбәттә, менә Гафур Көләм белән Хәсән Туфан, Зивар Дәкимнәр дус булалар. Абдулла Ариповның үзбәк шагыйре монда килгәнен хәтерлим мин, ул Үзбәкстан язучылар берлеген җитәкләгәндә. Әле тиздән аның менә юбилее булачак. Болай инде без соңгы елларда нигездә күбрәк казах, ни, төрек белән, әзербайҗан белән һәм аеруча да якутлар белән якын мөнәсәбәттә инде. Әйе, ну, әйе, тәрҗемә эшләрендә. Ләкин менә үзбәкләр белән дә без башладык. Үзбәк хәзерге заман үзбәк хикәяләр антологиясен татар теленә тәрҗемә иттек. Монда төрле кеше тәрҗемә итте, әлбәттә, авторлар бер уннан артыктыр. Һәм алар тәрҗемә итте, иң кызыгы һәм иң гыйбрәтлесе, татар теленнән үзбәк теленә. Анда Фирүз Ниматуллаев дигән шагыйрь, ул прозада яза инде, аның нәрсә дигән, Кәбисә дигән китабы чыккан иде. Ул ярым татар, ярым үзбәк. Әтисе ягыннан татар, әнисе ягыннан конграт үзбәге, үзбәге. Менә ул, ул инде без аның да казанларның шигырьләрен җибәрде миңа, бәлки казанларында татарча аударыш нигә укучыларга итәрбез, тәкъдим итәрбез. Менә бер кешенең генә антологияне тәрҗемә итүе, үзенең татар канын исенә төшереп, Ул, минемчә, бик гыйбрәтле хәл. Аннан соң безнең тагын кыргызлар белән мөнәсәбәт шулай әйбәт. Менә бу тәрҗемә мәсьәләсендә без кыргыз хикәяләр антологиясен, хәзерге заман кыргыз хикәяләр антологиясен үзебез дә чыгарабыз, ул әзер инде. Шулай ук басмаханәгә чыгып китәргә тора. Корректорлар укый. Әйе, анда хәтта мин дә әзрәк кенә нәрсәдер эшләдем әле. Юк, сине без эшкә җәлеп итәргә тырышабыз бит инде. Проза хикәяләр дә тәрҗемә иттерә, тәкъдим итәбез. Итәсең дә. Һәм ә анда Кыргызстанда без 5 язучының проза китабын чыгарырга җыенабыз. Алар тәрҗемә ителде. Хәзер инде менә э, аерым китаплар була инде. Аерым китаплар, әйе. Мәсәлән, алар күбесе менә ул нидә? Менә башкасы да инде. Зур конкурста җиңгән э, авторлар Зөлфәт Хәким, Равил Сабыр кебек менә безнең хәзерге заманда күренекле әдәбиятта күренекле урын тоткан э, авторларның китаплары булачак. Менә конкурс дигәннән, хәзер дә Тукай йолдызлыгы конкурсы бит инде әкренләп йомгакланып киленә, инде әйберләр, материаллар җыела торгандыр, җыелып бетә торгандыр. Быел Тукайның зур юбилее һәм шул нисбәттән узган елгы хәлләр, вакыйгалар белән шундый сорау бар. Быел аның мәйданы кайларда булыр икән? Төп мәйдан Былтыргыча булырмы яки кире Тукай һәйкәле янына кайтырбызмы? Бу мәсьәләдә ниндидер ачыклык бармы әлегә? Монда ниндидер мин проблема күрмим. Проблема юк монда, ләкин кызык, кызыксыну бар. Әле төгәл генә әйтеп булмый, 140 еллыгын аны без берничә мәйданда да үткәрә алабыз. Һәм гомумән Язучылар берлеге ничегрәк әзерләнә бу юбилейга? Юбилейга без әлбәттә менә Мәсәлән, шундый ният бар иде, Тукайның 30 шигырен, иң шәп шигырьләреннән инде сайлап, ул эшләнде дә, ул әзер бу хезмәт. Мәсәлән, татар, татарча инде табигый, китап чыгар татарча һәм, мәсәлән, удмуртча. Татарча һәм эрзә телендә. Татарча һәм мокшы телендә. Татарча Аерым-аерым китаплар. Уртак антология түгел инде, бөтенесе. Бәлки менә шул бүләк итәр өчен. Ләкин аны менә әле күптән түгел генә теге Тукай елы дип игълан итте бит конгресс. Асия Шәйхразиев җитәкчелегендә, әйе, җитәкчелегендә Министрлар Кабинетында җыелыш булды. Икътисады як бик авырайды дип, аны төшереп калдырганнар. Ләкин мин аны әлбәттә чыгару өчен нәрсә барыбер хәрәкәт итәрмен дип уйлыйм, эшләрмен дип уйлыйм. Аннан соң, мәсәлән, быел бит әле Казанны бөтен дөнья ислам башкаласы дип тә игълан иттеләр. Ничек атала, шулай бит инде. Тукайның иҗатында һәм аның замандашларының иҗатында дини мотивлар, шундый әсәрләрне җыеп чыгару нияте бар. Без бу мәсьәләдә, әлбәттә, теге тел һәм әдәбият сәнгать институты белән бергә эшлибез инде. Монда инде озак еллар теге Таян Аллага дигән әдәби бәйге дә бит үткәреп килә Диния нәзарәте, материаллар җыерга. Ансы дининең, әйе, мин анда жюрида да булдым инде. Аннан соң менә бу теге шаулап, зур итеп менә шушы теге митинг формасында үткәрү мәсьәләсендә без Россия Язучылар союзы белән һәр берләшкәч бит инде сөйләшеп торабыз, хезмәттәшлек итәргә омтылып. Һәм алар үткәрергә җыена, ул аларның финанслау белән, әлбәттә, менә бу милли әдәбиятлар буенча конференция. Ул инде кечкенә 7 ноябрьдә Мәскәүдә үтәчәк. Аңарчы зональ, мәсәлән, апрель башында Төньяк Кавказ һәм аның теге Көньяк Рәсәй әдәбиятларында анда бит инде менә теге Төньяк Кавказ республикалары һәм башка теге менә бу тупланып яшәүче төрки илләр дә бар бит анда теге халыкларда инде. Менә шуларның әдәбият вәкилләрен җыеп анда үткәрергә җыеналар. Һәм апрель ахырында мин әйттем, әйдәгез, без аны 24-е 26-сы куйыйк. 24. Фестиваль кебек була инде. Тукай юбилеена тоташтырып җибәрергә анда бит безнең күбрәк бит менә ул төрки һәм ул бездә инде дөрес син генә әйткән икенче төрле әйткәндә Идел буе әдәбиятлары дип түгел, төрки һәм фин-угыр әдәбиятлар конференциясе булачак. Чөнки аннан анда Карелиядән дә килергә җыеналар, төркиләрдән инде Алтай, Таулы Алтай республикасыннан. Ә монда инде безнең теге менә шушы күрше тирә чувашлар бит төркиләргә керә, калганнар инде алар угра финнар дип әйтик. Менә шуларның аларында да төркилектә күпмедер бар инде телләрендә. Әйе, һәм аннан соң бу конференция нәтиҗәләре итеп ике китап чыгарырга исәп бар. Шушы әдәбият вәкилләрен барысын да җыеп инде тәрҗемә итеп, оригиналда һәм рус телендә булыр бәлки. Аннан соң инде барысын бергә тагын сайлап, Мәскәүдә менә шушы көзгә теге затлы итеп китап чыгару нияте бар. Аның өчен акча биреләчәк шактый гына. Мәскәүләр кулында инде анысы. Ләкин алар бездә үткәргәч, аның безгә дә файдасы тияр дип уйлыйм. Ә болай гомумән алганда менә бу хәзер Мәскәү язучылар Тукай, Тукай ни мәсьәләсе? Россия язучылар берлегенә бит инде язучылар берлеге кушылды. Хәзер филиал дип атарга була торгандыр. Мин теге төгәл Ул документта оригиналь бүлек дип атала инде. Ә болай аның менә инде бит узган ел ничә ай узды дип әйтик, ниндидер үзгәрешләре бармы, сизеләме аның безнең язучылар берлегенең тормышында менә бу союзга кушылу? Аның уңай яклары, тискәре яклары дип әйтик, нинди аерма бар? Нинди үзгәрешләр? Без үзебез дә әйбәт эшлибез, алардан башка да. Безгә ниндидер теге без бит теге совет вакытындагы кебек өлкән брат, кече брат дигән принципта эшләмибез. Безнең үзебезнең тәҗрибәбез бар. Аларга караганда менә ул тәрҗемә эшләрендә безнең тәҗрибә аларга караганда байрак һәм киңрәк. Ягъни язучылар берлеге ничек алар үзләре, эшләде? Алар үзләре әйтәләр әле, безгә Татарстан язучылар берлегенә үрнәк алырга кирәк дип. Менә шул тәрҗемә бүлеген. Тәрҗемә бүлеге бар аларда, но аның эшләве юк. Ни өчен эшләве, эшләве юк? Әле аларны финансламыйлар. Киләчәктә финанслаячак дип әйтәләр инде. Мин әйтәм бит, ул ният әле менә бу конференция үткәрүдә, ну, ансы булырга тиеш инде. Чөнки ни, андагы менә Обединский һәм башкалар белән сөйләшенгән бу эш. Башкару. Ә болай сиңа нәрсә килеп, килеп каяндыр, мәсәлән, әдәбият профессоры син язуга өйрәтәме бит инде ул. Язуга өйрәтеп маташса да син русча яза алмыйсың барыбер. Кем бер кемне язырга өйрәтә алмый, кеше үзе генә өйрәнә ала инде. Әлбәттә, нәрсәдер укып. Ул әле тумыштан да булырга төште әзгә булса да. Аннан соң Ул тиз генә булмас, Мәскәү тиз генә төзелмәгән дигән булалар бит алар үзләре. Шуңа күрә бәлки киләчәктә инде менә теге төрле ну, форумнарда каядыр татар аралашу да бик кирәк бит. Менә татар язучылары бүтән халык язучылары белән Кайда аралаша? Россия Федерациясе эчендә. Мәскәү аша аралашырга була. Ну, без турыдан Әлегә кадәр менә турыдан-туры әйбәт кенә аралашып киленде бит менә. Шул ук якутлар белән булмасын анда, казахлар белән дип Анда юк, без бит горизонталь аралаштык. Ә хәзер бөтен нидә иҗтимагый тормышта вертикаль ни трендта. Алла мине нинди сүзләр белән. Ләкин моның катлаулы яклары да килеп чыгарга мөмкин. Теге алай иттереп баштан абзый рөхсәт ит әле без аралашырга тели идек әле дип нитә башласа. Сорый сорап йөри башласа. Менә нинди сорап йөрисең? Без үзебез үз инициативабыз белән сорарга тиеш булабыз инде бу хәзерге ниләр белән законнар буенча закон дип әйтим соң инде мин аны Күрсәтмәләр буенча. Ләкин безнең, мәсәлән, мин әйтерем, мартта кыз Алматыда Алжас бөек казах, гына түгел инде ул, бөтен дөнья язучысы, җәмәгатьчесе, шагыйре Алжас Сөләймановның 90 яшьлеге, исән сау, Аллага шөкер. Аннан чакыру бар, мәсәлән, персональ мине шәхси, чөнки таныш. Аннан соң Иссык-Күл форумы менә Чыңгыз Айтматов исемендәге ул ел саен буламы ул? Елга берме? Анда июньдә менә анда чакыру бар. Аннан соң Үзбәкстанга чакыру бар. Без бит инде нигә Мәскәүгә, Ивановка барып менә безне чакыралар, рөхсәт итегез дип сорап йөри алмыйбыз. Без мин депутат буларак, әлбәттә, Фәрит Мөхәммәтшиннан рөхсәт сорарга тиеш. Николай Инде мөгаен рабагыйларга күчергә вакыттыр. Әйдәгез, әзрәк шул Ркаил үз рабагыйларын укып кит әле тамашачыларга, безне караучыларга. Авторның үз авызыннан Күзлек булса әйбәт була иде инде. Яттан гына белгәннәре юкмы? Яттан әзерләнгән булсам, Яттан да сөйли алам инде мин. Син менә син бит инде чыгардың моны, син редактор. Кайсы шигырьләрне укырга дисең? Ну, бәлки мәхәббәт турындагылар кызыктыр кемгәдер. Алар арттарак инде. Алгы якта да бик үзенчәлекле, монда инде мин үземчә ниндидер бер эзлеклелек белән тезергә тырыштым аларны. Ну, ярар. Тематикаларга бүлеп. Теге туфан чарак язылганнарны. А, туң эреде, алкын сулар түгелде. Әйтерсең лә кош чигенде, җиңелде, берләнде ялгыз сирень бакчамда, алдануы илле җиңел, күңелле. Нази хисләр алды бүген бер дулап, Юлларымда бер сылуга булдым тап, И елмайды миңа карап, борылсам, япь-яшь егет тора иде кул болгап. Яз килде шул, кем акылдан шаша, кем елмая күз яшьләре аша, мыштым шыткан яшел үлән сыман, һәм пышылдый, яшә, яшә, яшә. Бу йолдызлар әллә соң мин күрсенгә, Күзем төште иң-иң якты берсенә. Аңа нәрсә, йолдыз бит ул. Еракта, жәлләп мине, тик төн генә көрсенә. Йолдыз да юк, ай да, яп-якты төн, Елга өсләрендә сыек төтен. Тын алгач та зелпе, син дә менә Чыкмаска дип күңелемә үттең. Рәхмәт. Шуның белән бүгенге туры эфирны тәмамларбыз. Сораулар күп, ләкин аны бер туры эфирга гына сыйдырып бетереп булмас. Безнең хезмәт эшләрне тәрҗемә турында мин инде хәзер тагын сиңа бер, бер сәгать сөйли алам. Тәрҗемә итүнең нинди проблемалары, нинди сөенечләре турында да. Ул бик сөенеч. Чөнки менә бер сүзне әйтмичә калдыра алмыйм. Кайберәүләр әйтәләр, ну нәрсәгә инде антология, кем укый, кем нигә чыгарасыз аны, мәсәлән, үзбәк телендә, нәрсәгә кирәк ул? Менә шуны аңларга кирәк. Чәк-чәк белән мәш килделәр бит әнә теге БРИКС илләре җыелгач, теге нидән Каршы алырга. Мәйданында каршы алганда теге чәк-чәкне ничек кабып, ничек чәйнәгәннәренә кадәр телевизордан күрсәттеләр инде. Әлбәттә, чәк-чәк зур әйбер. Ләкин менә теге төрек кухня, үзбәк кухняларын күргән кеше ул кадәр теге чәк-чәк гаҗәеп бер безнең татар халкының югары бер кимәлдәге кухнясы дип әйтелмәс иде, дөресен әйтергә кирәк. Анда нинди генә ризыклар, камыр ризыклар турында әйтәм әле. Безнең, әлбәттә, ул бик зур теге ниндидер брендка әйләндерергә тырышу бар инде. Булсын. Ләкин халыкның яшәү рәвешен, аның мәдәниятен, тарихын күпмедер белер, белсен өчен башка халык вәкилләре. Милли менталитет. Тәрҗемә итәргә кирәк аның телендә. Әйе, әйе. Менталитет дип әйтәбез менә, яшәү рәвешен, холык-фигылеме. Менә шунда гына, әлбәттә, бөтен халык, каядыр үзбәктә без антология чыгарабыз икән, бөтен үзбәк егылып ул антологияне укый дигән сүз түгел, есть аерым авторларны әле. Аның, әлбәттә, зыялылары татар белән кызыксынган, анда кызыксыну бик көчле, чөнки татарларның эзе анда 20 гасырда бигрәк тә бик нык калган. Һәм аларның эзе безнең бит мөнәсәбәтләр ул безнең менә бик авыр чакларда дин бөтенләй кысылып беткәндә теге нидән соң, яулап алудан соң. Анда бит бер гасыр, бер шагыйрь дә юк татар әдәбият тарихында. 16 гасыр уртасыннан 17 гасыр уртасына кадәр. Шуннан соң гына Бохараларга барып белем алып, анда поэзиядән, шигърияттән мәктәпләр үтеп, монда башлана Мәүлә Колыйдан. Кире кайту. Кире кайту һәм кире кайту гына түгел инде ул, яңадан тернәкләнү теге феникс кошы кебек. Шуңа күрә без хәзер хәтта элемтәләр өзелеп беткән булса да, ул тамырлар бит барысы да исән һәм алар бер-берсе белән чәбәләнеп бәйләнеп беткән. Шуңа күрә без тамырларны барларга тиеш һәм бу киләчәктә исән калыйк дисәң, үсеп китик дисәң, бу тамырларның исән булуы фарыз. Тагын менә бер генә сорау бирәсе килә. Син әдәбиятта драма авторы да бит әле, драмалар, пьесалар язасың. Безнең алдагы көннәрдә берәр яңа язып ята торган кул астында нинди, нинди дә булса пьесалар бармы, көтеләме безнең яңа драма әсәрләре? Ркаил Зәйдулла драмалары яки комедияләре дип әйтик. Былтыр бит инде ни булды? Татар пьесасы дигән әдәби бәйге. Әдәби конкурс, әйе. Бәйге дип. Бәйге дигәч мин теге Яңа татар. Атларның ярыш күз алдына килә. Ну, кереп киткән ителгән ишесе. Анда минем кызыксындыру дип әйтмәделәр алар. Ниндидер матур сүз уйлап тапканнар. Ничек теге алтмыштан узган кешене кызыксындырып булмый бит. Мансур Гыйләҗев белән без шундый истәмә Кызыксынмыйсыз уже. Истәмә премиягә лаек булган идек. Мансурның да, юк, беренче урыннар алганнарның әле куелу ни миңа билгеле түгел. Мансурның икебез кызык ниләр? Кызыксынучылар. Безнең куелачак. Менә Әтнә театры аны куярга җыена. Һәм Чаллы театры да җыена иде, ләкин инде ике театрда бер юлы барырмы ул Кызлар кары ярыктан дип атала. Бу комедия, чөнки мин менә хан һәм шагыйрь минем Ул инде нәрсә дип әйтим, йомшаграк әйтәсем килә. Игезәк исеме белән Камалда куелды, ләкин ул бармады дөресен әйткәндә. Андый фәлсәфи әсәрләрне безнең халык кызганыч бик яратмый да, аңлап та бетерми бугай. Кызганыч инде, мин үземә менә Мөхлиса бубый турында гына бик рәхәтләнеп әллә ничә караган идем. Кызганыч менә ул да бүген Инде күрсәтелми. Әйе, ну ул, ул болай да озак барды инде андый пьесалар өчен, ул бит теге кәмит түгел, водевиль түгел. Ләкин шул хан һәм шагыйрь пьеса ул нәрсә булып чыкты инде, бәхетсезрәк булып чыкты ул пьеса. Аны Әлмәттә куйды ни, казах режиссеры Алибек Омарұлы дигән. Гомәр улы. Явыз дигән исем беләмесе? О, анда мин бөтенләй теге кайбер урыннарын танымадым, текстларны артистлар язган, кем язгандыр. Идеясе шул, шул инде аны әйткән. Шуңа күрә мин әйтәм, нишләп болай театрны да, халыкны да интектереп, мондый катлаулы теге метафорик әйберләр язасың. Менә кәмит язып карыйм әле инде, кызыл карап кәмит, комедия. Һәм мин аны иманым камил, ул куелса, ул инде гөрләп барачак. Күрергә насыйп булсын. Анда да, анда да бар әлбәттә. Мин бит инде болай капкай генә яза алмыйм. Астында бар инде аның ниләр. Нәмәсә көйләре. Суасты ташлары. Кытайларның безнең татар авылларына килеп урнашулары турында. Әле ул әлегә юк, ләкин мин киләчәктә киләчәктә андый нәрсә дә булырга мөмкин дигән. Ләкин Мәскәү Пекин юлы бик актив салына. Ярый, шуның белән Әйе, юллар. Монда сөйләшеп бетерәмибез барысын да. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Казан утларын укыгыз.